Hayırlı gün kızlar, isen Allah Teala yardım versin işinizde. Niçe konak kileşek bugün? Bir yüzler konak bulaşak bizim. Hamle bilekler hazırlıyoruz, kanlı erkek işliyoruz. Hayır. Көрсәтегез әле Сөембикәнең 110 еллык уңаеннан Сөембикә журналын инде матур итеп чыгарганнар. Тарихы да, матур язмышлар да, барысы да Сөембикә. Сәмсез, мен Лилия булам. Лилия, сез күптәннән эшлисезме бу журналда? 11 ел. 11 ел эчендә нинди генә язмышлар белән очрашмагансыз? Бөтен язмышлар бездә инде. Сөембикәдә икенче, өченче тапкырыбыз булабыз инде билгеле. Эльмира, офис менеджер Сөембикәнең. Telefonlarga men javob beraman endi. Yazıralar, okuylar, hem de indi bizning shunday statistika deb aytamisan bor. Avulda masalan bir yirtala ekan, oram bilan okuylar. U endi jurnal bo'yida yotmi, jurnal oram bo'ylab yuri, uni okuylar. Nur xonim, nechik kayflar менә бүгенге юбилей алдыннан менә 110 ел журналга шулай бит. Ә сез үзегез ничә ел эшлисез инде бу журналда? Шуның 30 елын. 30 ел. Әйе, эшлисә. Үзеңне бәхетле итеп хис итәсеңме? Мен яраткан шунда эшләдем. Яшькә килдем, бөтен гомерем шунда узды. Һәм ул бик ничек дип әйтим, мәгънәле булып узды. Мин Сөембикәне яратып эшләдем Сөембикәдә. Хәерле көн, Алсу ханым. Хәерле көн. Бәйрәм кайфлары бармы? Бар. Пока эш кайфы әле. Бәйрәм кайфы 1-2 сәгатьтән җитәчәк, менә монда залны әзерләп бетергәч. Менә бу безнең ветераннарыбызга дигән урыннар, без аларны билгеләп куябыз. Бүген бу кичәгә Сөембикә журналында күп еллар эшләгән хезмәткәрләрне дә чакыргансыз дип ишеттем. Әйе, безнең хөрмәтле ветераннарыбыз да киләчәк. Без аларга менә монда махсус урыннар әзерләдек. Фаида Азат хатын журналына багышланган күргәзмә эшли. Төрле елларда чыккан журналның тышлык битләре. Менә бу тышлык 1962 елның февраль айында чыккан. 65 елда Азат хатын космос белән бәйле тышлык. Әмінә 65 елның июль санында матур тоташ рәсеме фотосы. Ул вакытта кызлар озын чәчле, озын толымлы булганнар. Елмаеп фотога төшкәннәр. Сез танысыздар инде. Бу безнең легендар шәшебез Әлфия апа Абзалова. 1977 елның сентябрь саны. Азат хатынның ташлыгында матур ханым, сыер савучы туташ. Безнең проект иде. Безнең баш мөхәрриребез Ларис ханым идеясы белән без шунда кайчандыр Азат хатында чыккан яшь кызларны, бу вакытталар яшь кызлар күбесе кияүгә дә чыкмаганнар әле, изләп табып, барлап, алардан яңадан интервью алып, biz аларны яңадан фотога төшереп, журналда биреп бардык. 1 ел дәвамында булды проект. Менә мин үземә дә 67 ел тула иде. Безнең балачак бит инде әниләр, апалар менә туганнар барсы да Азат хатынны укып яшәгән кешеләр. Менә бүген без 110 еллык бәйрәмгә җыелдык. Рәхмәт чакыранга Лариса Николаевна. Чөнки Сөембикә журналистик без Азат хатынны канда, Азат хатында төрле кешеләр итә, гаятьләрендә кешеләргә. Затлы кешеләрне җирсана пресс Айхан Абзаловны, бурайшларны, даякы башында кешеләр ул бик зур нәрсә. Менә мин бер көн телевизорда әйттем, телевизорда. Телевизорны ачсаң, центральный каналларны bir avuk üstünde bir нәрсә сөйләмәм. Менә мин Сөембикәне караштыргалап барам бит инде. Алар молодец. Алар не только безнең затлы кешеләрне анда, алар затлы кешеләрне көтәләр. Известный билгеле врачларны көтәләр. Билгеле мәктәп директорлары һәр шул вакытта билгеле аякларны көтәләр. Бер көнне анда язганнар фермерлар турында бер семья турында. Яхшы бит инде булгач, ул Сөембикә журнал кирәк, чөнки ул Сөембикә журнал татар хатыннарының безнең республикада түгел, бөтен Россия буенча, даже дөнья буенча ул журнал тарала дип уйлыйм мин. Чөнки анда күп кенә бит нәрсә, әле кешеләр турында язсалар, анда ничек ашарга пешергә, ничек кием киергә, ничек татар милләтен сакларга дип анда сөйләр. Шуның өчен без яратабыз журналны. Әлбәттә, бу безнең иң мөһим, иң төп журналыбыз. Чөнки безгә хуҗа, безнең йортта, өйдә, язмышыбызда хуҗа хатын-кызлар, әниләр, әбиләр, аларның иң яраткан журналы бу.
şahsen men özümning 3 buvan xotin qiz bizning oilada shu jurnalni o'qib o'sganlar abiyimiz bizning aniyimiz mening haykashim turmush o'tkazinki umuman bizning milliy kodni xotin qizlarimizni tarbiyalovchi tub jurnal bu. Qonaqlar zalga kirə. Ak balfaqlardan, milli kiyimlərdən, türlü regionlardan kelgan xanımlar, qızlar Siyinbike jurnalının 110 yıllık yubiley şarasına geldiler. Onlar bizden 11 şekilden, 55 regiondan, 45 rayon, Tatarsan rayonların hemşehirlerinden. Varsa bizden qonaqlar bile 600'den artıq bugün xatın kızımız biri de. Yine bizim Tatar xatın kızlarının 3. bütün dünya qurultayı. Şul qurultayının plenari bilişinden soň biz var bizde Seydeş Medeniyet Sarayına Siyinbikelerinin %10 yıllığın belgilep öterge. Demek şuşunda zor delegatsiyanın şuşu jurnalının beyramına geliyor. Bu köp нәрсә турында сөйләй. Bu şuraplı hal түгел. Biz Siyinbikeler bilen belgelep kelişip işledik. Çünkü 100 yıllığında da şulay işlegen kazıda. Çünkü Siyinbike o xatın kızlar jurnalı. Siyinbike o xatın kızlar için. Siyinbike xatın kızlar bilen birge. Şulay bulgandagına bizden jurnalda yaşayacak, xatın kızlar da köp мәгълүматлы bulacak. Jurnalni bit yaratıp okuyuz. Bizden o mektebimizge yazdırıp olacağını. Hem bir yanda uzun diye makalelerimi bastıram. Siyinbike jurnalını iyilikten yaratmaydı. Tatar katlarda kurgatmış Siyinbike jurnalı. Подписка başlanmış. Bunu unutmadım mı Siyinbike yazdırırlar. Şuna yazdırıp çiğderen de Uran bilen yığılaşıp şirak kabası okuyorlar. Onun tiraj buraya bu denes bilen mesela yoktu bu kışı okuyor. Topşuruğu için sahneye jurnalının baş müxbiri Larisa Hanım Malikov'u çağırırız. Halkımızın büyük kompozitorları Sarif Saydaşev, Necip Cihanov eserlerin, Rüstem Yaxin romansların dünya sahnelerinde yankırattığı için Rusya Federasyası'nın ot kazangan Tatarstan'ın kolak artisti, opera şefçisi Albina Enver kızı Şartlı Muratov'a verilir. Ama bu günlerde London'da repetisiyaları uzun sebeple o koyta olmadı. Siyinbike jurnalının en zor bölümüne layık olan ikinci hürmetli hanım, Tatar xalq kızların birleştirүү, onların milli anın üstü, Tatar ailesinin anın dilin, örüp adetlerin saklauga ketken hizmetleri için Tatar xalq kızlarının Ak Balfaq İçtimai uyuşması yetekçisi Kadriye Reis kızı İdrisova. Siyinbike gazetesi oynatlarım çok
Сümleden akılda birleşmesi bilen birlikte. Söyleyerek, bağlayerek, bu yıl biz bu işini özümüz gene hayal koyduk. So'nggi nuqta qadar sir bo'ldi. Qadar rasmni qilishlar kimga bo'lgan degash sir deb aytdim. Yo'qolib qoldim biroz. Qadar rasmni biz shu kundan qilib to'xtab qo'bat ekan. Zo'r ishlar ishlaymiz. Nima bizning bilagimiz sindikat kasida. Masalamizdan bundan bunga topshiriq turgan zotlar qadrli birliklar bo'lsin deb. Bir karakterde sizge topşuran jurnallarning birisi kichkina yoshdan maktabda o'qiganda, ikkinchi Tatar gimnaziyasida o'qiganda bizning bibliotekada har vaqt Simbika jurnali bor edi. Shunga ko'ra g'aylabbiz bilan birga o'qiymiz. Bugun endi o'zimizning maktabimizda Simbika jurnalini yozilamiz. Tatar g'aylasida har birisida Simbika jurnali bo'lirga tiyishdir deb o'ylayman. Ham Simbika jurnalining komandasini shun ko'ngildan yubileylari bilan qutlayman. Yangadan yangi o'ngishlar tilab qolaman. Şağınlanıp, yaratıp gittiğin bizning yanıp tüplemeleri var idi. Qayta Azat Xatinni O'zbekistonda shiqatirgan Saadat bilan aralashtirib, Boshqirdistonda shiqatirgan Boshqirdiston qizi bilan aralashtirib o'qigan vaqtlar xatirda maktabda o'qigan chaqda Simbikaga hamkorda ishlovchi jurnalistlarga ijod o'ng'ishlari tilayman. Yangi oshishlar tilayman. Her vaqtda da xotin qizlarning kengashchisi, sirdashi, yoqlovchisi, oxirati bo'lib qolirga yozsin. Uyulub qaldı. Siskəndrə İsmət Şurya. Үйге qaytqaş, şeylər işi bolğaş, şıqdı da oldu xarətlənib. Qibla qayda deyib sıraq qoydu. Biləsizmi qayda ekenim? Min aptırab qaldım. Bilmeydim. Qayda məşriq, qayda məğrib. İki fikirləşib, qarar qıldıq. Qibla şu tarafta bulur. Şemsiye Hanım, hayırlı iş.
Сөембикәнең 110 еллыгы, менә сез шундый матур итеп үзегезнең шигырыгызны укыдыгыз. Халык сезне тыңлаганда елады да. Менә сез үзегез күңелегез белән нинди хисләр кичердегез? Biz менә яши бу дөньяда өлкәнәя шул кадәр акыл күп туплыйбыз ки, һәм безне кайвакыт яшьләр аңлап та бетермибез. Әмма Сөембикәне укыган саен мин үземә күп гыйбрәт алам һәм тормышта бик күп нәрсәләрне әле белмәгәнемне, кешеләрнең язмышларын аңлап бетермәгәнемне ачыклыйм. Сөембикә иң затлы, иң мәртәбәле, монда һич кенә дә ялагайлану юк. Һәм хатын-кызларыбыз өчен генә түгел, гаилә өчен, иратлар өчен, төрле һөнәр ияләре өчен искиткеч сабак алырлык, бер дуга итеп укырлык затлы, мәртәбәле журнал. Һәм сәхнәдән дә әйттем, менә ул безнең хатын-кызларыбыз бит инде без аларны картайган саен алар матурлана гына бара, гүзәлләнә генә бара. Алар икенче төрле гүзәл. Аларның йөзләренә тулы акыллылык чыккан. Сөембикә дә менә шулай. Ул елдан-ел матурлана бара, затлылана бара. Мәңге яшәсен гүзәл Сөембикә димичә һич кенә дә мөмкин түгел. Һәм хезмәт коллективына әлбәттә сабырлыклары өчен ул бит журналыбыз алып укыйбыз, анда күпме хезмәт кергән шамалап та бетермибез. Фәкать izlənib кенә, үз аякларың белән izlənib, үз кулларың белән язып, үз башыңны эшләтеп кенә андый матур журнал эшләргә була. Һәм аны бер генә кеше дә алып бара алмый. Анда шул кадәр матур коллектив җыелган ки, аларга нык сәламәтлек менә журналыбызга нык сәламәтлек. Рәхмәт сезгә. Сөембикә исән булса, әлбәттә без дә исән булабыз, халкыбыз да исән була. Шул гына. İmamiyeva hem Söyimbike kızları. Söyimbike jurnalının 110 yıllığına bağışlanan beyler şurası şuşunun bile tamam. Sizin rengi şahımında Minevşe Kaşakıddinova. Hem İdil Kıyam oldu.